Тапшыруыбызның алдагы сәламен Татарстан Республикасы Буа районы Клещи авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен, 10 яшьлек күркәм юбилеен нәни кояшчык Шарипова Азалия Илгам кызы каршылый. Шушы күркәм бәйрәме белән ихластан Яңа Терешка авылыннан апасы Рәйсә Юнусовна, уллары Рамил, тормыш иптәше Раилә, балалары Раил һәм Лиана белән котлыйлар. Әле яңа гына тәпи йөреп киткән Айсылу сеңелебезнең кызы Азалиябыз бүген инде 10 яшьлек туган көнен каршылый. Көн артыннан көн сайын түгел, әкияттәгечә минут сайын ул үсеп, үзгәреп торды. Бар якыннарының да тормышларының бизәүче, гаиләсенә ям өстәүче шәшкәбез. Шул арада син әни-әбиеңне генә түгел, бар туганнарны, дусларны да үзеңә җәлеп итеп яраттырды. Синең киләчәгең алда да җырдай матур булсын. Бала чагыңда рәхәтләнеп, якыннарыңның янында таулар ышыгында сыман матур гына үз. Әниеңнең дугалары бар бәла хазадан сине саклап һәм ышыклап торсын. Азалиябыз бик акыллы, тыйнак кыз. Мәктәптә дә ул бик тырышып укый. Якыннарына, туганнарына карата да ул бик игътибарлы. Алда да барасы юлларың гел туры булсын. Бер кайчан да начар кешеләргә юлыкма. Кәефең гел күтәренке. Уңышлар гел синең янәшәңдә атласын. Кичкенә генә кызыбыз бәйрәм каршылый бүген. Аяз булсын һәр вакытта баш очыңдагы күгең. Сиңа насыйп булсын һәр чак бәхет диңгезендә йөзәргә. Бары матур көннәр генә язмышыңда күрергә. Син безнең алтын балыкта, ягымлы кояш нуры. Үсеп җитеп булдың инде әниеңнең уң кулы. Матур гына елмаясың, биисең күбәләктәй. Бик төпле итеп уйлыйсың, булмапсың да бәләкәй. Котлы булсын алтын алма матур туган көннәрең. Алдагы җыр сыман сихри усынла гомерләрең. Азалия, ерак араларны якын итеп, котлау сүзләре белән бер рәттән матур җыр да бүләккә юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңла әле. Балаларда